Исәміз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина алга таба койбір темалар турында. Бүкілер һәм уңайсызлыклар вакытлыча шалда юлларны төзекләндерү эшләре дәвам итә. Бүгенге көндә нинди эшләр башкарылган? Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Заманнан калышмыйлар, Нур яшьләр үзәгендә төзекләндерү бара. Бина нинди булыр? Лилия Гатина ачыклады. Бөек Булгар, Алтын Урда һәм Казан ханлыгының легендар тарихы картиналар галереясында яңа күргәзмә ачылды. Шалыда юлларны төзекләндерү дәвам итә. Эшләр 80% тирәсе башкарылган инде. Быел Тынычлык, Муса Җәлил проспектларын Бысыйдагы юл участогын капиталь ремонтлыйлар. Мәләкәс елгасы аша күпердә беренче тапкыр капиталь яңартыла. Яңгырлар эш процессына үз төзәтмәләрен кертте ди юлчылар. Хәзер исә һава торышы уңайлану белән төзекләндерү тулы куәтенә бара. Ләйсән Ханова дәвам итә. Шәһәрнең иске һәм яңа өлешләрен тоташтыручы күпер озакламый тулысынча яңарачак. Бирдә капиталь төзекләндерү бара. Моннан тыш күпергә тоташучы участокта да үзгәрешләр булачак. Бирдә юлны 3 метрга киңәйтәләр, парковка ясыйлар. Зәп пистәсеннән күпергә таба җәяүле юлы да барлыкка киләчәк. Безнеңчә әйбәт була. Кайбер участокларда юлны киңәйтсәләр, кайберләрендә киресенчә тарайталар дип зарлана шәһәрдәшләр. Күп кенә автомобиль йөртүчеләрне Муса Җәлил проспектындагы участокта эшләр барышы канәгатьләндерми. Энергетик мәдәният сарае янындагы тукталышта җәмәгать транспорты килеп туктау өчен махсус урын юк иде. Күргәнегезчә, реконструкция барышында аны ясаганнар, ләкин бу шул ук вакытта юлның тараюына китергән. Шәһәрдәшләр моның белән риза түгел. Алар фикеренчә, бу юлда бүкелләр барлыкка килүгә китерә. Хәлгә ачыклык кертүне сорап, без Комдорстрой предприятиесе башлыгы орынбасары Андрей Филипповка мөрәҗәгать иттек. Сужение проезжей части здесь не будет. Здесь устроен автобусный карман для безопасности заезда пассажирского транспорта. И за счет этого произошло сужение, но будет уширение в сторону разделительной полосы и будет полноценные три полосы для движения. Бу участокта эшләрне алдагы атнада төгәлләргә ышандыралар. Шәһәр юлларында исә капиталь ремонт инде 80%-ка башкарылган. Юлчылар тәүлек әйләнәсе эшли. Ләйсән Ханова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Ремонт темасын дәвам итеп, Нур яшьләр үзәге дә яңа төсмер алачак. Капиталь яңартылачак 7 республика объекты арасына Нур яшьләр үзәге кертелгән. Әлеге проектлар уникаль дияргә дә була, чөнки алар яшь архитекторлар командасы тарафыннан эшләнгән һәм Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов тарафыннан хупланган. Лилия Гатина Нурда төзекләндерү эшләре белән танышып кайтты. Нур яшьләр үзәген төзекләндерүгә узган елның язында керештеләр. Эшләрнең беренче этабына республика бюджетыннан 30 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Моңа кадәр бинада капиталь ремонт уздырылмаган. У нас появятся новые пространства, модный танцевальный зал, пространство для активистов, общественных организаций, пространство свободное для молодежи. То есть место, куда молодежь сможет прийти, собраться инициативной группой, посидеть, поработать в спокойном режиме. Проектны эшләүдә Казанның яшь архитекторлары командасы катнашкан. Яшьләр үзәге танымаслык булачак диялар. Бинаның икенче катында аралашу өчен уңайлыклар булган майданчык ясалачак. Бирдә ачык белем бирү студиялары, музыкантлар өчен репетиция сыйныфлары, театр сәнгате һәм спорт белән шөгыльләнү өчен 2 күп функцияле зал барлыкка киләчәк. Бу проект яшьләрне берләштерергә мөмкинлек бирергә тиеш. Яңартылган Нур көненә 2500 кешене кабул итәргә әзер булачак. Сейчас мы находимся в фойе второго этажа молодежного центра. Это лестница, которая находится посередине молодежного центра, и отсюда открывается вид на танцевальный зал. Танцевальный зал мы выбрали в белых, нейтральных, спокойных тонах, чтобы этот зал играл роль такого. Чтобы этот зал выполнял роль фона для танцующих людей, чтобы здесь было приятно репетировать. Төзекләндерүнең беренче өлешен бу елның ахырына кадәр тәмамларга планлаштыралар. Проектның икенче өлеше бинаның фасадын, беренче катын капиталь ремонтлау һәм территорияны төзекләндерү 2020 елда гамәлгә ашырылырга тиеш. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, хәбәрчеләр сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз.
Келесі мәгълүматы біз автомобильчилер ихтибарына 17 августта шәһәр мэрі кубогына магистраль автопоездлар йөртүчеләр арасында конкурс оештырылу сәбәпле юлларда хәрәкәт шикләнәчәк. Көндезге сәгать 10-нан кичке сәгать 5 яртыга кадәр Хасан Туфан проспекты буенча Чулман проспектыннан Раскольников урамына кадәр машиналар кертелмәячәк. Руль артындагы шәһәрдәшләргә башка юлларны сойларга киңәш ителә. Бөек Булгар, Алтын Урда һәм Казан ханлыгының легендар тарихы. Картиналар галереясында Сәгыйдә Сиражиеваның «Мирас» дип аталган шәхси юбилей күргәзмәсе ачылды. Рәссамның 37 иҗат эше тәкъдим ителә. Сәгыйдә Сиражиева рәсем ясау белән 6-нчы сыйныф тәмамлауга башлый. 1978 елда Лениногорск педагогия училищесының сәнгать география бүлеген тамамлый. Күп еллар балалар сәнгать мәктәбендә дә укыта. Кичкенә чактан бирле бик хыялый бала булдым. Үзебезнең татар литературасын, татар менә ата-анадан тора инде ул авылда туып үскәч, анда бөтен нәрсә үзебезчә татарча булгач, менә китаплар элек укыган, хәзер инде менә китаплар укыган, алар белән илһамланып инде үзебезнең язучыларның язулары белән элекке легендалардан илһамланып ясаган эшләр бар. Юбилей күргәзмәсендә Сәгыйдә Сиражиева 37 картинасын тәкъдим итте. Алар Бөек Булгар, Казан ханлыгы, Алтын Урда тарихы һәм Габдулла Тукай иҗатына багышлана. Һәр заман аны күрәм, минем күңелем шуһатлы шатлана. Я напитываюсь вот этим творчеством. Күптән түгел картиналар галереясында рәссамның кызы Алсу Шихова да үз күргәзмәсен тәкъдим итте. Шәһәрдәшләр аның картиналарының әнисеннән үзгә булуын билгели. Әмма охшашлыкларны табарга була дигән фикердә шәһәрдәшләргә Сәгыйдә Сиражиева. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Яршалы Курчак театры Кызылтау мәдәни үзәгендә спектакль күрсәтте. Аны элеватор тауында яшәүче балалар, аларның әти-әниләре, әби-бабайлары карады. 6нчы бер спектакле 6 ел куелса да сәхнәдән төшми. Сабыйлар аны ярата. Бу юлы да зал тулы булды. Кызылтау мәдәни үзәгендә җәй буе балалар өчен күп төрле кызыклы уеннар, мастер-класслар барды. Ял мәйданчыгы барлык балалар өчен дә ачык. Япониянең бер холдинги Татарстанда 2000 ярым урынга картлар йортлары төзергә тели. Бу максатка алар 400 миллион сум акча кертергә әзер дип белдерә Татарстан Фарммед полисы кластеры президенты Альберт Гайфуллин. Японнар ул йортларны бәхетле картлык дип атый. Анда япон фәлсәфәсенә нигезләнеп, өлкәннәр өчен уңайлы, рәхәт шартлар ясала диләр. Бүген Татарстан халкының 25%-ын өлкән буын кешеләре тәшкил итә. Буңга менәшләр, мин сезнең белән сау булашам, сез сау булыгыз. Яршалы клиника санаториясы 7 яшьтән 17 яшькә кадәр балалар өчен җәйге юллар оештыра. Путевка бәясенә яшәү, туклану, дәвалану һәм төрле уеннар керә. Бик күңелле булачак. Шалтыратыгыз 56 76 11. Посетите увлекательный мир будущего на интерактивной выставке «Вселенная роботов». Более 50 видов роботов разговаривают, танцуют, играют, поют. ТЦ «Омега», 2-й этаж. Ищите идеальное сочетание стиля, комфорта и технических характеристик. Представляем кроссоверы и внедорожники Хавейл с выгодой до 270 тысяч рублей. Единственный официальный дилер Хавейл Герман Авто. Телефон в Челнах 20 40 40.